Кырышлары беткәч, иң беренче язгы кырышлары. 2 бәйрәм булган. Җыен һәм Сабан туе. Сөлге җыеның даган бер ысулы бар дип әйтим. Ел сайын бер үк егетләр булмаган, егетләр бит җыган. Ә иң абруйлы, эшмәгән, тартмаган, эш сөйгән шул егетләрне сайлаганнар. Милләтебез алдында Сабан туйның бурычы һәм максаты нинди? Беренчедән, Сабан туй минем уйлавымча телне саклау. Бу фундаменты, нигезе безнең киләчәкнең. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Сабан туй буыннан буынга күчеп безнең көннәргә килеп җиткән һәм милләтебезнең горурлыгына әйләнгән зур бәйрәм ул. Милли бәйрәмебезнең бай тарихы һәм аның еллар дәвамында нинди үзгәрешләр кичерү турында тапшыруыбызның кунагы Казан дәүләт мәдәният институтының социаль-мәдәни эшчәнлек һәм педагогика кафедрасы доценты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Кәлимуллина Гөлзирә Хәмзиевна белән сөйләшербез. Исәнмесез, хәерле көннәр, сезне күрүебезгә без бик шат. Рәхмәт, хәерле көннәр, мөхтәрәм замандашлар. Тарихыбызга күз салсак, Сабан туйының килеп чыгышы Идел буе Болгары дәүләте белән бәйле дигән мәгълүматлар да бар. Һәм аның 1000 еллык тарихы булуы да билгеле. Әгәр дә инде төгәлрәк сөйләшеп китсәк, әлеге бәйрәм ничек барлыкка килгән, шуның тарихы турында сөйләп китсәгез, без бик шат булыр идек. Рәхмәт сорау өчен. Дөрес, алдан ук әйтеп узам, чөнки мин тарихчы түгел. Мин сценарист буларак, режиссер буларак, Сабан туен үткәрүче буларак, чынлап та бик күп кенә мәгълүматлар таптым. Һәм монда төрле мәгълүматлар бар, сез әйткән кебек. Кайбер авторлар, эзләнүчеләр бу бәйрәмне 8-9 гасыр белән бәйлиләр, мәҗүсилек чоры белән. Кайбер авторлар аны Ибн Фатланың Казанга килү белән бәйли. Кайбер мәгълүматлар 12 гасыр белән бәйли. Бу мәгълүматлар күбесенчә Дамир Шарафетдиновның китабында бар. Ул бик төпле, бик мәгънәле китап чыгарды. Ул аның докторлык китабы иде. Китабыннан таянып эшләнелгән. Шуңа күрә аннан ул мәгълүматларны табарга мөмкин. Әйткәндә, мона ничек барлыкка килгән? Кырышлары беткәч, иң беренче язгы кырышлары 2 бәйрәм булган. Җыен һәм Сабан туе. Мона хәзерге вакытта җыен урынын Сабан туе алган дип әйтәләр. Җыен белән Сабан туйның ниндидер охшашлыгы бар. Ләкин аның аермасы да зур. Чөнки иң мөһим, әйтик, бәйрәмнең җәүһәре дип әйтим, ат чабышлары юк. Шулай да яшьләр, кунаклар килә бит җыен вакытында. Бер авыл икенче авылны чакыра. Бик зур бәйрәм булган ул. Һәм шунда кунакларны күрсәтеп, атларны бизәп, кыңгыраулар тагып, күрше авылларга йөргәннәр кунакларны күрсәтеп. Шуңа күрә ат барыбер да җыенда да кулланылган. Сабан туенда, әйтеп киткәнемчә, иң матур, иң көтеп алган мизгеле ат чабышы булган. Шуның белән ул аерылып торган Сабан туй. Шуңа күрә Сабан туенда ат чабышы булгачтан, димәк, ат чабышына әзерлек барган, ул ел буена барган дип әйтер идем. Бу дәлилләп бу моны үземнең әйткән уемны бик гади бер әсәргә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар атында. Мин аны үземнең шәкертләргә һәр вакыт китерәмен дә, Гөлзирә Хәмзиевна, без аны Сабан туе белән бәйләп, онытылган ул. Бәйләмәдек. Бәйтәм, карагыз әле.
ничек иттереп яшь-үсмер ат тәрбияли, атны Сабан туена ярышка әзерли. Әйе, ул гына түгел, өлкәннәр аңа булыша. Ничек ашарга, ашатырга, нәрсә белән тукландырга атка, шуңа өйрәтәләр. Атка атланып йөрергә. Ул бит сабан туена күп алда башлана. Атның аягын кыздыру дип атала. Аннан соң карыйк. Тагын нәрсә? Хатын кызның роле дип әйтим. Ни өчендер кимсетелеп бирелә. Хатын кыз бит катнашкан әзерлектә дә яшь киленнәрне күз алдына китерик. Аларның вазифасы булган. Бу узган сабан туйдан кöyгә чыккан, икенче сабан туйга ул сөлге әзерли. Һәм бу иң зур бүләк. Бу инде яшь килен бүләге дип атала торган бүләк шулай бит. Әйе. Яшь килен бүләге уланы бирергә мәҗбүр булган. Бу йола булган, бу традиция булган. Бик матур йолаларның берсе дип тә әйтергә кирәк. Әйе, дөрес. Кызлар, туташлар җыелып, барсы да кулъяулык чиккәннәр. Һәм дә ул кулъяулыкны сөлге җыелышчыларга чыгарып биргәннәр. Һәм дә аны сөлге җыючыларга исемнәрен атап биргәннәр. Кемгә ошый, шуңарга бирергә. Ләкин бу сер итеп сайланган. Чөнки бу моны ышанып бу бәйрәмгә сөлге җыючыларга әйтелгән. Әле аның сөлге җыюның даган бер ысулы бар дип әйтим. Ел сайын бер үк егетләр булмаган, егетләр бит җыйган. Иң абруйлы, эшмәгән, тартмаган, эш сөйгән шул егетләрне сайлаганнар. Шуларны җибәргәннәр бирнә җыерга, сөлге җыерга. Чөнки төрле җирдә төрле шан әйтәләр. Әрәпә диләр, сүрән сугу диләр, төрлечә йөртәләр. Ләкин бар төбәктә дә бу булган. Менә бит нинди матур йола. Нәзирә Хәмзиевна, әйдәгез хәзер бергәләп сабан туе турында матур сюжет карап итик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Яхшы. Игътибар экранга. Сабан туй диюгә күпләр балачакларын, яшьлек елларын елмаю аша искә аладыр. Эссез җәй көне. Менә авылның урман ышыннан кыңгырауларын шыңлатып килүче җигелгән ат күренә. Шигүле сөлгеләр белән бизәлгән арбага кара каршы утырып, гармуннар уйнатып, җырлый-җырлый килүче егет-кызлар төркеме сабан туй мәйданына төшеп бара. Бәйрәм быел да елга буендагы җәйләүдә узасы. Мәйдан тирәсен халык сырып алган. Көрәш, уеннар карыйлар, катнашучыларга көч биреп торалар. Яшьләр гармунчыны уртага алып җырлыйлар, бииләр. Яшүсмерләр, бала-чагалар ярышларга әзерләнә. Һәркемнең сабан туй күрке, сабан туй батыры буласы килә. Искиткеч матур, күңелле тамаша кичкә кадәр дәвам итә. Һәр кайсыгызның хатирәләре күңел кылларын тирбәтеп, күз алларына нигырып уздымы? Минтимер Шәймиев тә сабан туй шын мәгънәсендә милли рух җәүһәре. Татар халкының үзенчәлекле мәдәниятының бетмәс төкәнмәс чишмәсе, аның рухи торышы һәм талантларны ачу өчен бик яхшы мөмкинлек. Җитезлектә, тапкырлыкта көч сынашу дип билгеләп узган иде. Килешми мөмкин түгел, хак сүзләр. Тарихы бик тирәннәргә, әллә ничә мең елларга җиткән халык бәйрәме 21 гасырда да татар милләтен таныту, аның рухи бердәмлеген, мәдәниятен, телен саклау чарасы, символы буларак яшәвен дәвам итә. Сабан туйның асылын, төп уеннарын барыбыз да яхшы белә. Ләкин белеп бетермәгән, игътибарга лаек кызыклы фактлар да байтак икән әле. Мәсәлән, кайбер галимнәр безнең елабызны римлыларның прототипы булган дип саный. Борынгы Грециянең Олимпия уеннары булган кебек, татарның да сабан туе бар. Бүгенге көндә сабан туй сүзе турында төрле фикерләр яшәп килә. Сүздәге икенче өлешнең мәгънәсен бер төсле аңлатсалар да, ягъни туй бәйрәм дигән сүз сабан сүзенә карашлар туры килеп бетми. Кайбер кешеләр аны русча плуг сүзе белән, шул рәвешле кырышлар белән бәйләсә, башка белгечләр саба, савыт, җәйләүгә чыккачта беренче әйрән, кымыз эше бәйрәме дип саныйлар. Ә менә элек бәйрәмнең язгы кырышларына хәтле үткәрелүен күпләр белми дә торгандыр әле. Сабантуйда иң соңгы килгән ат муенына авыл киленнәре чиккән сөлгеләрен бәйли торган булганнар. Бу оттырган җайдакны күңелен күрү һәм атны юату өчен эшләнгән. Атның күңеле сизгер бит аның. Оттырган атларның күзләреннән яшь аккан чыраклар да бар. Бу бүләк татарларның гомерлек дуслары, атларга карата мәхәббәт билгесе булып тора. Бүрәнәдәге капшык сугышы исә кичкенә балалар өчен уйлап чыгарылган уен. Шул рәвешле ата-бабаларыбыз нәсел дәвамчыларын атта утырып калырга, егылып төшмәскә өйрәткәннәр.
Көрәш кешенең батырлыгын, яшәү көчен сугышчанлыгын сыный торган ярыш. Аны сабан туйларда гади генә бил алышы дип атасалар да, көрәшсез бер генә сабан туйда уздырылмый. Бәйрәмнең буеннан буена диярлек сузылган әлеге көч сынашуда төп батыр билгеләнә. Ул традицион бүләк, тәкә белән бүләкләнә. Сабантуй батыры элек-электән иң көчле, иң шыдам, иң булдыклы ир-егет булып саналган. Аның турында хәтта төрле такмаклар, җырлар җырлана. Бәйрәмнең бөеклеге, дәрәҗәсе милли үзаңыбызда көннән-көн югары урын ала бара. Татарның гасырларны гасырларга бәйләүче олы бәйрәме инде дөнья бәйрәменә әверелеп бара. Аны бер Татарстан гына түгел, Россия һәм хәтта чит илләрдә дә кадерләп билгеләп үтәләр. Милли җыеныбызның киләчәге дә өметле булсын. Чыннан да Сабантуй безнең бренд, безнең горурлыгыбыз. Менә сезнең белән сөйләшеп беткән идек, авылларда, районнарда бүләкләр җыялар дип. Менә шәһәрләрдә эш ничегрәк? Шәһәрдә, Казан каласында иң беренче, юк, алдым. Иң беренчеләрдән булып, Чаллыда, Яр Чаллыда башладылар. Ник дигәндә, КамАЗ төзүгә иң беренчедән авыллардан яшьләр килделәр. Алар халык традициясенә тәрбияләнгән. Һәм дә Чаллыда иң беренчеләрдән булып, сөлге җыю бәйрәме башланды. Менә хәзерге вакытта ул дәвам итәме? Дәвам итә. Без аны элеп алдык. Ләкин миңа күбесенчә безнең Казан дәүләт мәдәният институты бит инде Идел буе администрация карамагында безнең площадка, безнең мәйдан ул президент площадкасы иде. Каенлык площадкасы, анда ат чабышлары уза иде. Ел саен бер площадка. Аны үзгәртергә кирәк. Шуңа күрә әйтәмен, әйдәгез әле бер җыелыш булды. Худсовет дип атыйк. Һәм шунда әйтәм, әйдәгез әле бүләк җыйык Сабантуйна. Миннән көлделәр. Ничек инде Казан каласында сөлге җыярга, бүләк җыярга. Шуңа күрә без башка әмәлен таптык дип әйтим. Без тынычлык бистәсенә чыктык. Казан янында гына. Һәм анда 10 елдан артык Сабантуйна бүләкләр җыйдык. Бу акцияны, бу процессны күрсәгез, күз алдына китерсәгез, студентлар анда булган тамашадан елыйлар иде. Алайларны күреп, анда яшәгән өлкән яшьтәге кешеләр, рәхмәт балакайларым, яшьлегемә кире кайттык, авылыма кайттым, кире үземнең мәдәниятемә кайттым дип әйтәләр иде. Әйтеп китергә кирәк, бит һәрбер өйгә кире булмый. Бу чынлап та Казан каласының бер өлеше урамларны ала идек. Татарлар яшәгән урамнар дип. 2нче елга безгә рус, төрле халык, төрле милләт халык яшәгән урамнары тәкъдим белән чыкты. Безне читләп узмагыз. Кызыксындырдыгыз димәк. Кызыксындырдык. Бездән дә бүләк җыйгыз. Шуңа күрә без андагы булган ак сакаллар белән сөйләшеп, кайсы йортлар янында туктарга һәм иң төп мәйданны сайлап куйдык. Шулайтыр бик күп еллар без бүләк җыеп йөрдек. Сезнең белән Сабантуебызның йөзек кашы булган креш турында да сөйләшеп бетәсе килә. Билгеле инде крешкә Керешче егетләргә халык тарафыннан бик зур игътибар. Ләкин соңгы елларда без креш мәйданында хатын-кызларын да күрергә дучар булабыз. Моңа карашыгыз нинди? Бу дөрес күренешме? Мин моны дөрес күренеш дип уйламыйм. Ләкин яңадан тарихка карасак, матриархат чорында безнең Казан кызлары атларга атланып Казанны саклаган. Демәк, ул тарихта булган. Режиссер буларак, сценарист буларак, һәрбер шәхес иҗади элементлар кертә ала. Ләкин буны мин бер начарлыгы да юк, шулай бит. Сабантуйлар бит ул мәйданнан гына тормый. Безнең моны язучылар язып калдырган. Галимҗан Ибраһимов әйтте инде бит. Башка язучылар да бар. Анда бит моны без зур иттереп кичке Сабантуйбыз. Ул бит булган. Ул булган, кичке Сабантуйга яшьләр җыелган, яшьләр уйнаган.
өлкәннәр катнашмаган, өлкәннәр читтән карап торган, яшь үсмерләр ул уеннарны өйрәнеп торган. Димәк, кичке сабантуйда булган. Карыйк, аның сабантуйның бер элементы сабантуй гүзәле. Аны яңадан чалалар, уйлап таптылар. Менә хәр минем студентлар читтән торып укучылар утыралар. Гүзәлә Хәмзәевна, как хорошо диләр. Без өйрәнәбез. Нинди элементлар кертергә, ничек яңартырга сабантуйны эстетик яктан. Халык аны дөрес караш уятырга аларга. Шулай да соңгы елларда сабан туенда милләтебез рухына бик үк туры килеп бетмәгән бәйгеләр күренә. Ул да булса квадроциклларда узышу, ишәкләргә утырып узышу һәм башка уеннар. Менә мондый бәйгеләр әлеге бәйрәмнең асылын югалтуга китермәсме? Ничек уйлыйсыз? Менә без сезнең белән әйтеп киттек инде. Бу чынлап та художникның дип әйтим, алымнары. Читтән торып укучылар белән бу турыда сөйләштем мин. Алар әйтәләр, Гүзәлә Хәмзәевна, авылның, районның географик торышы белән бәйле. Әйтик, елгага якын икән. Менә минем дә конкурсларда йөзүчеләр конкурсы. Рәхәтләнеп йөзәләр ди. Менә монда яңадан начар дип әйтә алмыймын. Ләкин сабантуй дисәк, аның төп уеннары бар. Әйтеп киткәнебезчә, көрәш, ат чабышы, җәяү йөгерү, ул да төрле булган. Янсы да бар. Әйе, төрле төбәктә төрлечә булган. Әйтик, йөгергәннәр тауга. Ул гына да түгел. Авыр әйбер күтәреп йөргәннәр, ташмы, герме, ансы да бар. Аннан соң бер бик матур уен булган. Әргәнлек. Нәрсә ул? Ул ук ату. Элек дип әйтим инде, бер 30 юк күбрәк инде, күбрәк. Бер 30 елдан артык без яшүсмерләр өчен, егетләр өчен шушы уктан атуны керткән идек. Рәхәтләндереп үзләре ук ясадылар, уклар, җәяләр ясадылар. Артбалет инде, русчалап әйткәндә. Бик яратып катнаштылар. Әйе. Ул безнең халык, бөтен Төркия халыкта бар. Менә шуны кертеп җибәрсәк, ләкин бу аның өчен үткәрү өчен аерым территория кирәк. Шулай бәйрәмебезнең географиясе турында да сөйләшеп бетәсе килә. Билгеле инде Сабантуй бәйрәме Татарстаныбызда, Башкортстаныбызда үткәрелеп килә. Рәсәйнең тагын кайсы төбәкләрендә милли бәйрәмебез популяр? Менә быел Нижневартовскида үтә. Аны уздыра, әзерли Казан дәүләт мәдәният институтының магистры, читләп укый. Шуңа күрә бу федераль сабантуй. Ул чиратлап Рәсәй буенча уза. Минемчә бу дөрес фикер. Чөнки бер урында гына уздыру, ул үзем әйтеп китүемчә алдан яңалык кертергә кирәк. Барыбер да кирәк. Әйтик, чит илләргә карасак, без үзебез чыккан идек. Хореография бүлегеннән, аннан соң Венера туташ чыккан иде, ул Прагага чыкты, без Прибалтикага чыктык, Вильнюска. Анда безнең татар халкы яши. Татар, башкорт барсы бергәләп сабантуен уздыра. Зурлап уздыра. Аның үзенчелеге бар. Әйтик, Рәсәй сабантуенда да мына ат чабышлары юк. Шушы традицион спорт ярышлары, уеннары да, алар барсы да кире бетмей. Чөнки аңа башка, әйтик, условиялар кирәк. Ат чабышлары юк. Аннан соң безнең бит мына Татарстанда узганда төрле площадкалар бар дибез. Балалар өчен дә, яшүсмерләр өчен дә, яшьләр өчен дә, өлкәннәр өчен дә. Шуңа аларны мына шуларны күздә тотып эшләргә кирәк була. Шулай да бәйрәмнең үткәрелүе, саклануы, ул инде сөенечле хәл. Шулай бит? Дөрес. Әйтик, тарихка карасак инде, шигырьләре дә бар. Рәсемнәре дә бар, Сабантуйга багышланган, җырлары да бар, симфониясы да бар. Әдәби материаллар да бар, әйтеп киттек бит инде, әйтеп уздык.
тарихта документаль мәгълүматлардан караганда Сабан туе һәр вакыт уздырылган. Ләкин ул моны хәзерге вакыттагы кебек биеклеккә күтәрелеп уздырылмаган. Бу бит үзгәреш чорында башланды. Һәм аның чыганагында без тордык. Яңадан без тордык. Безнең мәдәният институты торды. Һәм дә бөтен татар милләтен җыю өчен нәрсә кулланылды? Ул Сабан туй бәйрәме. Сабан туйга элек-электән кем шушы авылда, шушы районда туып үскән, җыелган бит, кайткан бит. Нәкъ шулай. Бу инде үзенә күрә очрашу, Әйе, каралашу бәйрәмеде. әйе. Милләтебез алдында Сабан туйның бурычы һәм максаты нинди? Беренчедән, Сабан туй минем уйлавымча телне саклау. Бу фундаменты, нигезе безнең киләчәкнең. Икенчедән, яшьләргә кулдан кул, авыздан авыз дип әйтәмен, әйбит, үзебезнең гореф-гадәтләрне, традицияләрне бирү. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлзирә Хәмзиевна, бүген безгә килгәнегез өчен һәм милли бәйрәмебезнең бай тарихы белән безнең тамашачыларыбызны таныштырганыгыз өчен. Сезгә алга таба да эшегездә зурдан-зур уңышлар һәм әлбәттә инде матур Сабан туйлары теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бу тапшыру булган өчен бик зур рәхмәт. Чөнки бу яшьләргә, яшүсмерләргә, өлкәннәргә дә бик мөһим тапшыру дип уйлыйм. Бик зур Рәхмәт. рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Сабан туй матур хатирәләргә бай булсын.